Ишеттегезме безнең математика укытучысы алышына? Ни өчен? Нәрсә? Әйе, Алсу Закирина башка шәһәргә күчә икән. Аның урынына яңа укытучы килә. Ул минем иң яраткан укытучым иде. Кем укытачаксың? Айгөл Камаловна. Ул параллель сыйныфта укыта. Кем ул? Аның турында бер дә ишеткәнем юк. Ул озын буйлы, сөйкемле генә апа. Илгизәрләрдә укыта. Озын буйлы. Аңладым. Аның чәчләре ак төстәме? Юк инде, анысы Гүзәл Ринатовна. Айгөл Камаловнаның чәчләре коңгырт төстә. Ул күзлекле, шулаймы? Юк, Любовь Сергеевна күзлеккә. Аның күзләре начар күрә. Айгөл Камаловна күзлексез. Ул бит яшь укытучы. Яшь? Белмим, алайса. Кем соң ул Айгөл Камаловна? Теге гел кызыл пиджактан йөрүче укытучымы? Озын муенлы. Борис, кеше турында алай әйтмиләр. Дурфа булма. Юк инде, мин шаярам гына. Айгөл Камаловнаның кем икәнен генә беләсем килә иде. Ник мин аны белмим? Любовь Сергеевнаны һәм Гүзәл Ринатовнаны беләм бит. Исемнәрне бутап бетердегез инде. Борис, математика дәресе көн сайын була. Шунда Айгөл Камаловнаны күрерсең. Ярар. Сүз уңайыннан безнең мәктәпкә минем 2 туган абыем күчә. О, теге ак чәчлеме? Күзләре зәңгәр. Озын буйлы. Борыны шундый туры. Аппак тешләрен күрсәтеп, шундый матур елмая. Шул